Бары bir көн оралык белән үзләренең матур туган көннәрен якташларыбыз Алимовлар гаиләсе Эльмира Дамир кызы һәм Рөстәм Рәшит улы каршылаганнар. Аларны матур гомер бәйрәмнәре белән безнең тапшыру аркылы якыннары, әтиләре Дамир, әниләре Зәйтүнә, әбиләре Акилә Сафовна, сеңелләре Венера һәм Динара гаиләләре белән котлыйлар. Иң татлы балаларыбыз, иң кадерле апабыз, киявебез. Сезне чын күңелдән матур туган көннәрегез белән котлыйбыз. Гомер барышында сез икәү бер-берегезгә нык таяныч булып, гомер диңгезе буенча олы көймәдәй матур йөзәсез. Без сезгә карап Аллага шөкер бары сыкланып кына яшибез. Алда да Раббым бу шулай булсын. Сезнең һәр туачак таңыгыз, үтәчәк көнегез, киләсе төнегез иминлектә, тынычлыкта гына узсын. Гомер барышыгызда үтә алмаслык сикәлтәләр бер дә очрамасын. Бу тормышны куган чакта онытмагыз. Дөнья ул бер генә көнлек. Шуңа күрә якыннар, туганнар белән гел аралашып матур яшәйек. Бер көнлек дөньяның кадерләрен белик. Әти-әниегез, әбиегез өчен сез мәрхәмәтле балалар. Безгә хәлегездән килгән кадәр гел ярдәм итеп яшисез. Сезгә дә балаларыгыз бары мәрхәмәт, рәхмәт кенә күрсәтсеннәр. Эшегездә уңышлар юлдаш булсын. Бар бәла-газалардан фәрештәләр канатларын җәеп сезне үзләре сакласын. Без сезгә Алладан бары саулык кына сорап, мең риза булып яшәрбез. Балаларның бүген туган көне, иң гаҗәеп матур бәйрәме. Шуңа күрә хәзерләдек алдан җылы булган теләк бәйләме. Бар да шул ук ата-ана өчен. Балалар бит җаннан өзелгән. Шулай килгән ата-бабадан ул, шулай инде тормыш төзелгән. Шуңа күрә сезнең бәйрәмегез безнең өчен олы, хөрмәтле. Яшәгез сез алда бары исән, бары шат һәм бары бәхетле. Яратыгыз бер-берегезне диеп, бирәбез без сезгә киңәшне. Икәү генә бергә атласагыз, җиңеп чыгарсыз алда бар эшне. Кунакка да килеп киткәләгез, күңелләр бит сезне сагына. Сез кайткачтан туган нигезләрдә, шәмдәлләрдә якты габына. Хөрмәтле Алимовлар гаиләсе, чын күңелдән без дә бар теләкләргә кушылып, якыннарга дип аталган Әнвәр Нургалиев башкаруындагы җырны багышлыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Yanda bulgan yakınların yaşevlerinin asıl məğənəsi her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül turmuşlarının ayaz kügen bəxtlərgə kilərlədirəsin. Siyən yarın balaların kirək sina dostlar tuğanların her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül küresi turmuşlarının ayaz kügen bəxtlərgə kilərlədirəsin. Birge günler yemeli, bir tabını da aşılar bigrek temeli.
her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül küresi durmuşlarının ayak bugün bekletlerge dilerle düresi durmuşlarının ayak bugün bekletlerge dilerle düresi bekletlerge dilerle düresi